авылда, әллә шәһәрдә? Юк, авылда. Бер авылда яшәгән бер кеше. Әллә Хәбиб, әллә Хаҗим дигән кеше. Мин Хаким. Минем исемем Хаким. Ә хатыным Фатыма. Хаким, мен сине тормам. Рәхмәт, Фатыма. Мин китәм. Янам! Хаким! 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 Янабыз! Янабыз! Фатыма, Фатыма, улмайында. Уважаемые, почтеннейшие, эем янды. Ай-яй-яй, yandı. Эе янды. Alıyı deme. Алыйды шул. Oy oy oy. Бытынлай менә. Бытынлай. Безнең сине нәрсә кирәк? Булышыгыз әле. Нәрсә белән булышыйк? Ашлык белән кыш чыгарга кирәк бит. Бер бертак бадай белән мин нәрсә эшлисең? Утыр. Сүз бергә унытма. Бер бадайдан бер бадай сабыгы булыр. Бер бадай сыбыгның бертәк будай алсын. Ун бердән дә утыр. Сүз бергә утма. Сында була күп субак будай. Йоз иле елдан сын, акигече бай булырсың. Бик зур рәхмәт. Сакланма. Ей, туренде бакчада, талчы бит күнәшәдә. Ей, туренде бакчада, талчы бит күнәшәдә. Сыерчик канат кага, яски люги шатлана. Сыерчик канат кага, яски люги шатлана. Җилкәне ул талпына, шатланып сырап куя. Атканы унысына, шатланып сырап куя. Аткаеның башында бик матуры якыра. Аткаеның башында бик матуры якыра. Кем ясаган ояны, сыерчик беле аны. Кем ясаган ояны, сыерчик беле аны. Чуть-чуть итеп сайравы, аның оя сайравы. Чуть-чуть итеп сайравы, аның оя сайравы. Сыерчик күкәй салып, балалар ташыгарыр. Сыерчик күкәй салып, балалар ташыгарыр. Үзек җиткеч аларны, кырларга алып барыр. Үзек җиткеч аларны, кырларга алып барыр. Хәким, хәзер нәрсә? О, Безгә хәзер нәрсә эшләргә? син менә куян костюм тегеле. Костюм? Куян? Син нәрсә акылдан шашкан идең кайгысыннан?
Хатын, синен атанла. Кичке зур куян костюмы булсын. Зур. Фатыма, ташке плов пешереле. Куянан мені? Юк, куянан түгел. Туган перемеш, шай бал белен. А кунак кілгеш. Кунак? Ніндей кунак? Ай, шынапты башы кеткен. Син туктале, син алга таба тыңла. Нәрсә кирәк? Барсын да алып тор. Һәммә бет әзерле. Алар киргеш. Нигә сиңа калдыгыз? Хезмәтчебез күптеп кайтып синең приказыңны тапшырды дип әйтерсең. Хезмәтче? Нинди тахын? Хезмәтче. Эй мина бу. Утыр. Кунаклар өстергә утыргач, ишәк артына барып гармунда уйна. Хәзер нәрсә әйтерсең? Бедный Хаким. Хәзер мин жарлы. Иртәгә мин бай булам. Кайшан тавышчыга гармунны ташлады егер. О! Почтеннейший, рөхсәт итегез сезгә рәхмәтемне әйтергә кешелекле булганыгыз һәм миңа обедка чакырырга рөхсәт итегез. Нинди кием ул? Хәзер шулай йөриләр белгеч татарлар. Куркытмагыз минем хезмәтчене. Ул тавышы яратма. Хезмәтче? Сез нәрсә булмадыгызмы, әле хәзер модада. Хезмәтче итеп куян тоталар. Да ну, шулай менә. Белесезме, алар нинди тизлар? Назмар. Әйе. Артыган селешмиләр ите ашалмыйлар. Ух ты. Менә шулай, менә хезмәтчем айт минем хатынга битка. Плов, парамыш, һәм бал белән чай зысын. Мин юк саубулаш измен белән. Нигә сау бушырга? Әйдәгез. Әйе. Әйе. Низина калдыгыз, кадерле кунаклар? Күптән сезнекедән? Син кайдан белдең безнең киләсен? Хезмәтче йөгрәп кайтты һәм приказны миңа тапшырды. Син керле. Пловта, перемеште, чай бал белән. Ничего не забыл? Кайсан хезмәтчегез? Ял ите гармунда уйный музыкант. Чинап та, күрси ана мина. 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 Булмый куян ул йомышан кайван. Күрсәт инде. Ярый, экран кине. Хочу. Менәм атны ал. Менәм самавырны ал. Менә
Мине сине бер капшык алтын. Куян, син минем хазыр хезмәчтем. Байрам ясым. Минем айта кайта хатынг әйт. Эстел эзерлен. Кара аны. Сине айтам. Мульчачек, без килдек. Ужин әзерме? Нинди ужин, Каян белән мин сезнән киләсәгезне. Нинди Куян? Кем аны белә? Ой, Куян әге кайтмаган, приказ бермәгән. Биләс ул үзе кайда. Син, алдадың мине. Юк, син үзерне алдадың. Ничек үзем? Каян барсын, Куян синен кайда торганынны. Син приказ бирден, а кайда торганынны әйтмәден. Дөрес, әйтмәдем. Әйтмәден. Әйтмәден. Ай-яй-яй. Куян бик йомшак хайван. Син аны селкеттен. Һәм кычкырдың. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Дөрес, әйтмәдем. Хаким, ашарга иде. Хаким, син бигрәк уңган.